21 декабрь якынлаша. Халык шул вакытта татар халкы да борчыла, уйлана, дөнья бетә дигән сүзгә кайберләр ышана башлады. Менә Әлмәт якларында, кайбер районнарда шәм, утын әзерләп куючылар бар. Безнең мәгълүматларга караганда, сездә нинди мәгълүматлар бар? Ул дөнья бетсә шәм, утын белән генә котылып була микән инде туганнар. Беренчедән мин ниндидер кайдан килгән кабиләләрнең календары буенча фикер йөртү бөтенләй бик дөрес булмас дигән сүз хәтта нирәк булар инде, әзрәк булар, чөнки беренче рәттә дөньяны яраткан һәм яраткан Ходай Тәгалә бар. Һәм Ходай Тәгаләдән башка бу көнне беркем дә әйтә алмый. Бернинди кабилә дә, бернинди күрәзәче дә беркайчан да әйтә алмый дип уйлыйм. Моны бар тик Ходай Тәгалә үзе генә белә. Менә мин шулай фикер иттем. Мин шулай әйтәм, шулай җавап бирәм, миннән дә ешкән сорыйлар. Айдар, сез ничек карыйсыз 21 декабрьгә һәм дөнья бетүгә? Мен әйтәм, ничек карыйм? Ничек 21 декабрьгә карыйм? 22-сендә әйтәм, мин сәхнәгә чыгасы бар. Менә шулай карыйм. Андый имеш-мешләргә, юрауларга, хурафатларга ышанасызмы гомумән? Менә кемдер теге концерт алдыннан кара мәче очраса яки анда буш чиләк очраса, начар була дип үзенә ничектер программа язып куямы соң инде? Миңа калса һәрбер кешенең үз карашы инде. Менә ничек карыйсың шул? Әгәр дә шул кара мәчегә чынлап да карасаң, менә бу кара мәче үтте инде, хәзер бөтен нәрсә эшләрмен инде. Хәзер нәрсәдер ниндидер начарлык булыр инде дип уйласаң, әлбәттә ул булачак. Һәрбер буш теге чиләккә шулай дип карасаң, шулай булачак. Ничек карыйсың бит һәрбер күренешкә? Бар үзеңнән тора миңа калса. Дөнья шул теге мәчеләрдән, чиләкләрдән генә торса, ул бөтенләй икенче төрле булыр иде. Шундый мәгълүмат таралса, шул вакытта дөнья бетә дип, нинди беренче эш эшләр идегез шул вакыт аралыгында? Милләт өчен, гаилә өчен, туганнар, якыннар, дуслар өчен өстегездә бурыч бармы? Бурыч, һәрбер иратта бурыч бар инде. Беренче иратта иң зур бурыч ул исән булырга. Чөнки гаилә өчен, балалар өчен, уйлап карасаң, шул эшең өчен, шул эшне дәвам итер өчен зур бурыч ул исән булырга һәм исән калырга. Хәтта дөнья бетә дисә дә исән булырга тырышырга кирәк беренче иратта. Ышанырга кирәк анда дип уйлыйм. Мин ничектер күңелгә бер нәрсә килде. Минем күптән инде яздырып бетерелмәгән җырларым бар. Студиядә эшләнмәгән җырлар. Менә алар ята, күпме ята һәм кеше бит аларны әле ишеткән юк. Мин беләм аларны бик матур җырлар икән, бик аларны халыкка чыгарга кирәк. Һәм вакыт җитми. Һәм вакыт тапмыйбыз. Бәлки ул вакытны табыр өчен менә бер атнадан дөнья бетә дигән хәбәр таратырга кирәк микән әле? Әллә шунда ашыга башлар микән, вакыт табыр микән? Еш кына бит ана шундый бик кирәк эшләргә, нидер иҗади эшләргә вакыт калмый. Ниндидер мәшәкатьләр, ниндидер зур эшләр эшләп чабабыз. Менә әйтәм бит, шулай көнен китереп әйтсәләр, мин һаман да әле ул теге берничә яңа ишетелмәгән җырларны яздырып калырга тырышыр идем. Һәм инде зур эшләр дигәннән без сезне күрдек Татар конгрессының 5нче курылтаенда да нинди хис, уйлар белән кайтып киттегез. Төрле уңай фикерләр дә ишетелә, хәзер тискәреләр дә. Менә сез шәхсән ни дияр идегез? Мин уйлыйм, ул һәрвакыт шулай булыр инде. Анда менә Россия президенты Путинның һәм инде Медведевның да хатлары, сәламләве яңгырамау. Мин уйлыйм, ул теге ниндидер сәламнар җиткерүдән генә, аны кычкырып укудан гына татар халкының язмышы кинәтенә яхшы үзгәрде дип уйлыйм. Шуңа күрә бик зур әһмият бирә кирәк түгел дип уйлыйм мин. Чөнки безнең өчен безнең эшне, безнең проблемаларны беркем дә килеп чишмәячәк. Һәм конгресс ул барыбер ниндидер адым, конгресс ул барыбер ниндидер нәтиҗә. Бары 5 елга булган ниндидер этап. Шуңа күрә аны үткәрергә кирәк, сүздә юк. Аның үтү шундый матур итеп зур масштабта үтү үзе бер гомер, үзе бер ниндидер нәтиҗә. Аның беркайчан да уңай ягына булмаячак. Барыбер аның тискәре табылачак. Һәм дөрес булмаячак, әллә бар дип уңай таңлана торса, конгрессның башка эшләр, башка белән концертманда ниндидер съезд ул бөтенләй дөрес булмас иде. Һәр нәрсәнең барыбер уңай яклары бар һәм ниндидер тискәре яклары бар. Тискәре яклары булмаса, аны шул тискәрелек якларын өстендә эшләргә эштә калмый. Нәрсә эшләйбез анда? Шуңа күрә конгресс ул җыелды, ул матур гына тәртипле генә югары ниндидер дәрәҗәдә үтте. Нишлисең бит, кемдер сөйләп өлгергәндер, кемдер трибунага барып җитәлмәгәндер, кемнедер ишеткәннәрдер, кемнедер ишетергә дә теләмәгәннәрдер. Менә шулай проблемалар җитәрлек, проблемалар күп. Әгәр дә 5 елга бер тапкыр булса да мөмкинчелек бар икән,
türlü төбәкләрдән, төрле почмаклардан җыелып татар халкының җыелырдай урыны бар икән, сөйләрдәй трибунасы бар икән, бу үзе бер нәтиҗә. Сезгә сүз бирсәләр, сез ни әйтер идегез? Беләсез, миңа хәтта сүз бирергә ният та булды. Мин берникадәр үкенеп тә куям, бәлки сөйләргә кирәк булгандыр. Икенчедән мин уйлап куйдым, мин уйлыйм, миннән дә дәрәҗәлерәк, миннән дә татар милләтенең проблемаларын ныграк, тирәнрәк белгән олырак һәм дәрәҗәлерәк кешеләр бар. Минеп чыгып, әлегә дөресен әйткәндә чыгыш ясау, кемнеңдер вакытын алу дип кабул иттем мин. Минем бит үземнең трибунам һәр вакыт бар. Мин көн сайын трибуна артында, көн сайын сәхнәдә, көн сайын кулымда микрофон минем. Әйтергә теләгән теләкләрен мин һәр вакыт әйтәм. Әйтеп барам, 5 ел эчендә, бер конгресс эчендә генә түгел. Инде соңгы сорау, менә татар җырына килергә җыенасыз икән, ул сезнең өчен гадәти концертмы, әллә инде мөһим бер вакыйгамы? Ничәнче тапкыр, инде 10 тапкыр, 13нче тапкыр килгәндә ул шундый зур сенсация, зур вакыйга дип әйтә алмыйм инде мин. Гафу итегез, ул елда ничектер өйрәнеп тә китәсең һәм ул гомер буе шулай булган кебек. Уйлап карасаң, бар ул алай түгел. Әгәр син 13нче тапкыр инде чыгасың икән сәхнәгә, татар җырына һәр елны исән булып килеп торгансың икән, тагын бер тапкыр киләсең икән, әлбәттә вакыйга. Сүздә, ул елна бер тапкырына була торган. Җитмәсә 22 декабрьдә.